Әссәламегаләйкүм, мөхтәрәм милләттәшләребез. 2023 елда да бергә булып, күркәм гамәлләр кылып, бар тик яхшы хәбәрләр генә ишетеп яшәргә язсын дигән теләктә татарлар тапшыруын башлыйбыз. Төрле төбәкләрдә яшәүче халкыбыз тормышында һәм көнкүрешендә булган кайбер вакыйгалар һәм очрашулар белән бу атна дәвамында сезне мин, Инсаф Абдулла, таныштырырмын. Бүгенге чыгарылышта Ульяновск өлкәсенең татар мөхтәрияте утырышында татар мәгарифе хакында сөйләштеләр. Баклуши мәктәбендә 55 татар баласы укый. Бер бала да дәрес буларак татар телен өйрәнми. Мәктәптә тәҗрибәле татар теле укытучысы эшли. Кыргызстанның Туган тел оешмасы узган елга нәтиҗәләр ясады. 35 ел була уже безнең оешмабызга. Без оешма эчендә олылар белән дә шөгыльләнәбез, уку белән дә шөгыльләнәбез, дин буенча да шөгыльләнәбез. Чиләбенең Юлдаш халык ансамбленә 15 ел. Безне иҗат дуслаштырды. 2007 елдан инде без шулай дус булып, менә җырлап йөрибез, сабан туйларда, бәйрәмнәрдә, һәрвакыт без бергә. Югары Пышма чәк-чәк балалар ансамбле тамашачылар алдында имтихан тотты. Агымдагы уку елында Ульяновск өлкәсе мәктәпләрендә татар телен фән буларак укыту кимегән. Хәтта саф татар авылларында да ана телен бары тик түгәрәкләрдә һәм факультативларда гына өйрәнәләр, яисә бөтенләй укытмыйлар. Бу хакта төбәк татар автономиясенең еллык утырышында хәбәр иттеләр. Өлкәнең мәгариф министрлыгы тарафыннан татар теле укыту буенча барлык шартлар тудырылса да, ата-аналар үз балалары өчен мәктәпкә кергәндә ана теле итеп рус телен сайлыйлар. Татар теле укыту буенча зур тәҗрибәсе булган Ульяновск өлкәсендә бүгенге милли мәгърифәттәге вазгыять хакында Рәмис Сафин бәян итә. Һәр беребезгә мәгълүм, соңгы елларда Мәскәү тарафыннан милли мәгарифкә кертелгән яңалыклар һәм үзгәрешләр илебездәге милли телләрне үстерүгә түгел, ә бетерүгә юнәлдерелгән. Шулай булмаса, әби-бабаларыбыз яшәгән, шул ил өчен кан кыйган яисә һәлак булган үз илебездә үз туган телебезне гариза язып укуны ничек аңларга соң? Бердәм дәүләт имтиханнарына сылтау итеп, ата-аналар балалары өчен ана теле итеп рус телен сайлый. Шул канунга нигезләнеп, хәтта саф татар авылларында да татар теле укытылмый башлады. Павловск районы Баклуши. Баклуши мәктәбендә 55 татар баласы укый. Бер бала да дәрес буларак татар телен өйрәнми. Мәктәптә тәҗрибәле татар теле укытучысы эшли. Николаев районы Татар Сайманы мәктәбе 30 татар баласы, предмет буларак бер бала да өйрәнми. Ульяновск районы Ишиевка лицеенда 385 татар баласы укый. Бер бала да предмет буларак укымый. Әлбәттә, төбәкнең мәгариф министрлыгы татар, чуваш, мордва автономияләре белән берлектә ана телләрен саклау буенча укучылар арасында гына түгел, ә укытучылар өчен дә төрле бәйгеләр, фәнни-гамәли конференцияләр уздыра, һәртөрле кызыксындыру чаралары оештыра. Быел 7нче тапкыр үтүче Ел укытучысы конкурсы шуларның берсе. Анда өлкә мәктәпләреннән татар, чуваш, мордва теле укытучылары катнашты. Алар комиссия әгъзалары алдында ачык дәресләр күрсәтте, остаханәләр уздырды, балалар белән эшләүнең үз ысуллары хакында сөйләде. Һәрбер бала үзенчәлекле, һәрбер бала индивидуаль. Алар белән эшләр өчен һәрберсенә ниндидер бер алым кулланырга кирәк. Һәрберсенең кайсысын ыршасың, кайсысын киресенчә мактап җибәрәсең, һәм ул шулай эшләргә тотына. Шуңа күрә инде беренче вакытта җайсызрак иде, хәзер инде һәрбер баланы беләсең ничек эшләргә. Хәзер ияләштек. Мин һәр дәрес тырышам укучыларны уйнарга үзләре белән. Балалар бик тә яраталар уйнарга. Һәр дәрес тырышабыз уйнарга алар белән. Алар миннән сорыйлар, бүген уйныйбызмы диеп, әйдәгез уйныйбыз диеп. Мин шуңа күрә тырышам ешрак алар белән уйнар, төрле уеннар үткәрергә. Бу бәйгенең беренче турларында өлкә авыл районнарыннан дистәләгән татар теле һәм әдәбияты укытучысы катнашкан иде. Финалга шуларның өчесе чыкты. Әлбәттә, конкурсның ике ягы бар. Булган якларын да күрсәтергә була, җитешеп бетмәгән яклары да бар. Менә җитешеп бетмәгән якларына шуларны әйтәсем килә иде. Безнең укытучыларга миллилек җитешеп бетми. Аларның остаханәләре дә матур, үзләренең эш тәҗрибәләрен дә матур дип күрсәттеләр. Ә менә онда миллилек азрак булды. Киләчәктә укучыларыбызга нинди генә эш башкарсалар да, үзләренең эшләрен кайда гына күрсәтсәләр дә, миллилеккә игътибар итсеннәр. Миллилек ул эш алымнарында, миллилек ул кулланылган әсбапларда һәм шулай ук үзеңнең киемеңдә дә чагылырга тиеш. Ана теле укытучыларына килгәндә, алар иң беренче чиратта телне өйрәтергә кирәк. Алар менә бүгенге конкурста шуны күрсәтергә тырыштылар да инде. Һәм әзерләнгән вакытта да укытучылар иң беренче чиратта миллилеккә игътибар бирсеннәр иде. Бар кайбер укытучылар һәрбер нәрсәне татар теле дәресендә әзерләнгәннәр. Татар теле дәресләреннән мастер-класс күрсәттеләр. Ә кайбер укытучылар инде татар теле дәресеннән тыш башлангыч классларда үткәрделәр. Татар дигән сүз булмады. Ел укытучысы бәйгесендә җиңүчеләрне һәр елдагыча яңа ел алдыннан өлкәнең мәгарифне үстерү институтына чакырып бүләкләделәр. Алар институт директоры кулыннан дипломнар, бүләкләр алу белән бергә министрлыктан акчалата премияләр дә алачаклар. Беренче урынга 10 мең, икенчегә 8 һәм өченчегә 6 мең сум акча бирү каралган. Укучыларның да татар теле һәм әдәбияты буенча белемнәрен үстерү һәм аны үзләштерүне тикшерү максатыннан уздырылучы еллык олимпиадада да балалар арасында зур популярлык казанды. Кирәк уверенно язарга олимпиадаларны и ышанмаска юк бар затларга. Җиңәлмәсең беренче разны, икенче рәп җиңәрсең. Главное уверенный булырга. Өлкә олимпиадасында җиңеп чыгучы озакламый Казанда узачак Бөтенроссия бәйгесендә Ульяновск өлкәсен тәкъдим итәчәк. Сер түгел, бүген мәктәпләрдә оештырылган татар теле түгәрәкләрендә яисә факультативларда гына өйрәнелгән белем белән кем әйтмешли ерак китеп булмый шул. Чөнки олимпиадаларга биремнәр татар телен һәм әдәбиятын тулысы белән дәресләрдә укыган программа нигезендә төзелә. Шунлыктан оештыручыларның әйтүенә караганда, олимпиадага килүче малай-кызларның белеме елдан-ел түбәнәя баруы сизелә. Киләчәктә мин әйтер идем, игътибар итәргә кирәк татар теле буенча төрле анализлар ясаган вакытта игътибар итәргә, килешләрне кабатлый төшәргә тагын да. Аннары инде әсәрләргә килгәндә тирәнтенрәк өйрәнергә кирәк, этаплары буенча безнең телебезне, әдәбиятыбызны кайсы вакытта, кайсы чорда кем иҗат иткән, шуларга игътибар итәргә кирәк. Бәлки инде бу безнең инде сәгатьләр саны елдан-ел кими барганга күрә берәр сәбәбедер дип уйлыйм инде мин. Дөрес, бүген төбәкнең татар җәмәгатьчелеге мәктәпләрдә татар телен укыту буенча мәктәп директорлары һәм ата-аналар арасында зур эшчәнлек алып бара. Ләкин аларны ишетүче һәм аңларга теләүче әти-әниләр генә аз. Үкенербез, ләкин соң була. Ә мисаллар бар. Чынлап та елыйсым килә. Нишләп аларны тыңлап, әз татарча сөйләштем икән дип. Өйрәнсеннәр, алга барсыннар дип. Безне дә бит шулай өйрәттеләр. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Татарлар. Яңа ел бәйрәмнәрендә 2022 елның нәтиҗәләре, 2023 елга планнары турында дөньядагы һәр татар оешмасында җыелып сөйләшкәннәрдер мөгаен. Кыргызстанның Туган тел берләшмәсе дә читтә калмады. Мул өстәл янына җәмгыятькә ярдәм итүчеләр, алар белән тыгыз элемтәдәге дәүләт вәкилләре, оешманың эшен актив алып баручылар җыелды. Кыргызстандагы татар оешмалары үткән 2022 елда бик актив эшчәнлек алып барды. Алар үткәргән һәм катнашкан чараларны санап китәр өчен шактый вакыт кирәк булыр иде. Узган ел вакыйгаларга да бай булды шул. Дәүләт дәрәҗәсендә икътисад һәм үзара хезмәттәшлек юнәлешендә дә күп эшләр эшләнде. Только в текущем году мы принимали несколько бизнес-делегаций из Татарстана. В частности, Узган елда без сәүдә сәнәгать өлкәсендә Татарстан Республикасыннан берничә бизнес-делегация кабул иттек. Кыргызстан белән сәүдәгә килсәк, Татарстаннан гадәттәгечә минераль ашамалар, ягулык алабыз. Аннан ары быел күпләп юл транспорты да сатып алынды. КАМАЗ белән тыгыз элемтәдә торганыбызга сөенәбез. Шулай ук Нефаз компаниясе белән сөйләшүләр алып барыла. Дәүләтләр арасында шулай ук мәдәният һәм мәгариф өлкәсендә дә бәйләнешләр шактый. Ел саен оешма үткәргән милли чараларга Татарстаннан артистлар һәм төрле юнәлештә иҗат итүче сәнгать әһелләре килә. Мәсәлән, быел Бишкек шәһәрендә Әтнә драма театры үзенең гастрольләре белән булып китте. Татарская диаспора и Туган тел очень самостоятельные. Туган тел бик мустакил оешма. Без ярдәмләшеп эшлибез. Бергәләп уйнагыз гармуннар конкурсын үткәрдек. Шулай ук Татарстан Республикасы хакимияте Кыргызстан студентларына республика югары уку йортларына керергә мөмкинлек бирә. Бирегә Казан федераль университеты ректоры да килгән иде. Кыргызстандагы татар диаспорасының мәгариф үзәге бар. Алар татар, рус, инглиз телләрен өйрәнә. Бүлмәләре заманча җиһазландырылган, эшләрен бик яхшы алып баралар. 35 ел була уже безнең оешмабызга. Без оешма эчендә олылар белән дә шөгыльләнәбез, уку белән дә шөгыльләнәбез, дин буенча да шөгыльләнәбез. И яшьләр төркеме бар безнең оешмабызның эчендә. Бию ансамбле бар, хор ансамблебыз бар. Шуның өчен без рәхмәт без Кыргызстаныбызга, шулай Кыргызстаныбызда безнең үзебезнең телебезне укырга, үзебезнең бәйрәмнәребезне үткәрергә ярдәм биргәннәре өчен безне Кыргызстан халкы бик сыйлый. Быел шулай ук җирле эшмәкәрләрнең Болгар фонды эшли башлады. Ул Кыргызстандагы эшкуарларны барлаучы, аларны бер-берсе белән таныштырып, хезмәттәшлекне арттыручы да. Татар сәүдәгәрләренең хәйриячелек традицияләрен торгызуда эшләүче оешма. Созданы какие-то фонды, мы уже там помогли, допустим. Без Сосновкадагы мөмкинлекләре чикләнгән балалар мәктәбендә инженерлык системаларын үткәрергә ярдәм иттек. Проектлар күп, аларны үстерәбез. Безнең фонд акча эшләр өчен түгел, киресенчә, булганы белән бүлешер өчен хезмәт куя. Бездән башка моны кем булдырсын? Кыргызстанда шулай ук Ак калфак оешмасының бүлекчәсе дә эшләп килә. Ул күбесенчә яшьләр белән эш итә. Мы стараемся популяризировать татарский язык, татарскую культуру. Без татар телен, мәдәниятен, гореф-гадәтләрен популярлаштырырга тырышабыз. Интернет аша игъланнар ясыйбыз. Шул рәвешле безгә күбрәк яшьләр тартыла. Аеруча үзләренең ата-бабаларының тарихын, мәдәниятен белер өчен яшь татар кызлары мөрәҗәгать итә. Аннан ары төрле остаханәләр дә үткәрәләр. Шуларның иң яратканнары калфак белән түбәтәй ясау. Күптән түгел яңа татар гаиләләре булдыру өчен танышу клубы эшен дә яңартып җибәргәннәр. Туган тел цветет. Туган тел чәчәк ата. Аның хакта бөтен дөньяда беләләр. Казанда да, Татарстанда да. Бүгенге көндә ул Кыргызстанның башка милли оешмалары арасында әйдәп баручы. Алга таба да шулай булачак, чөнки татар милләте бар эштә дә уңган, үрнәк булырдай халык һәм башкача мөмкин дә түгел. Зөфрә Фатыхова, татарлар, Бишкек шәһәре, Кыргызстан Республикасы. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Чиләбенең Юлдаш халык ансамбленә 15 ел. Безне иҗат дуслаштырды. 2007 елдан инде без шулай дус булып, менә җырлап йөрибез, сабан туйларда, бәйрәмнәрдә һәрвакыт без бергә. Югары Пышма чәк-чәк балалар ансамбле тамашачылар алдында имтихан тотты. Иҗат безне берләштерде, диләр Чиләбенең Юлдаш халык ансамбле әгъзалары. Монда катнашкан талантлар төрле яшьтә, яшүсмерләр дә, олылар да бар. 15 ел элек оешкан коллектив бу еллар дәвамында мәдәниятебезне актив пропагандалый. Бәйрәмнәрдә, төрле чараларда катнашып, Чиләбе шәһәрендә халык мәдәниятен саклауга үз өлешен кертә. Бөтен Россия һәм халыкара конкурслар лауреаты Юлдаш ансамбле белән үз хәбәрчеләребез танышып кайтты. Кызлар җырлап күрсәттеләр Чиләбем Уралым дигән җырны. Шушы җырны язды безнең, китте инде бездән, безнең дөньядан Ирек Нагимович Сабиров. Ул шушы җырны, сүзләрне язды. Көйне язды безнең композитор Равил Газизов. Шушы җыр белән безнең ансамбль лауреат булып кайтты Казанда. Хәзер халыкара һәм бөтен Россия конкурслары лауреаты булган коллектив 15 ел Чиләбедә татар-башкорт мәдәниятен пропагандалый. Любим очень свою культуру, любим петь. 2007 елдан инде без шулай дус булып, менә җырлап йөрибез, сабан туйларда, бәйрәмнәрдә һәрвакыт без бергә. Юлдаш коллективы башта театр төркеме буларак оештырылган. Сәнгатьне яраткан полиция майоры Җәмилә Маврина аңа нигез салган. Дөресрәге, ул Чиләбедә 60-70 елларда танылган татар театрын торгызырга булган. Катнашучылар арасында җырларга яратучылар өстенлек итә башлагач, төркем әкренләп вокаль ансамбльгә әверелгән. Әлфия Хафизова, Айгөл Дилмөхәммәтова, инде 90 яшькә якынлашкан Фәридә Сафиуллина коллективның беренче көненнән үк катнаша. Менә Фәридә апага кайсы вакытта шалтыратмасаң, әйе, барам, катнашам ди. Ул бик шәп безнең апабыз. Әлфия менә безнең Айгөл. Уже ничә ел бергә без, ничә ел. Марат Әхәтов һәркемгә җылы сүзләр таба. Җәмилә Мавринаның вафатыннан соң Юлдашны нәкъ менә аңа ышанып тапшыралар. Бүген ансамбль Чиләбе өлкәсе Халыклар дуслыгы йорты, Чиләбе өлкәсе татарлары конгрессы белән тыгыз хезмәттәшлек итә. Өлкә авылларында концертлар белән чыгыш ясый, төрле конкурсларда һәм фестивальләрдә актив катнаша. Хәзер ул вокаль коллективы гына түгел, үзендә төрле түгәрәкләр булдырган һәм анда яшьләрне берләштерә торган кечкенә мәдәни белем бирү үзәгенә әверелә бара. Бу елда менә безнең яшь кешеләр табылды. Алар мине эзләп таптылар. Теге минем күңелемне күтәреп дигәндәй күтәрделәр. Килделәр дә әйтәләр, Марат Шамилевич, безнең татар тарихыбыз, татар халыгыбызның милләте бетмәсен дип, без сез, сез безне алып, бергә эшләп йөрик, диделәр. Бу елны без ачтык Татарский национальный культурный центр Дуслар. Шуның эчендә хәзер Юлдаш эшләп йөри. Безнең яшьләр бар, алар эшләп йөри, әлхәмдүлилләһ. Я просто из как бы семьи, которая уже обрусела, и, ну, по большому счету мне было неоткуда это все брать, и решил взять все в свои руки и постигать, так сказать. Я просто знаю, что я очень многого не знаю. Биредә татар телен өйрәнү түгәрәге эшли. Таланты булганнар монда җырлау дәресләрен дә алалар. Белезегем, йөзегем, киярмен әле үзем. Белезегем, йөзегем, киярмен әле үзем. Ятка бирер әмәлем юк, көярмен әле үзем. Ятка бирер әмәлем юк, көярмен әле үзем. Көньяк Уралда татар-башкорт мәдәнияте белән беррәттән җирле талантларның иҗатын да пропагандалыйлар. Уян, татар, уян, башкорт, җитәр йоклап ятырга. Чиләбе шагыйре Булат Батталовның ансамбльгә багышланган шигыренә Альберт Шәяхмәтов музыка язган. Хәзер бу җыр Юлдаш коллективы гимны булды. Ул һәр концертта яңгырый. Чиләбе шәһәреннән Гөлдар Хафизова, Татарлар. Свердловский өлкәсе Югары Пышма шәһәренең Чәк-чәк балалар ансамбленә 5 ел тулды. Ул Йолдыз татар-башкорт халык ансамбленең киләчәге. Әлеге ансамбль үзеннән-үзе барлыкка килә, чөнки биредә яшь төркемнең балалары. Югары Пышмада милләттәшләребез күпләп яши, шуңа күрә дә әлеге түгәрәк алар өчен бик вакытлы оеша. Юбилей уңаеннан балалар зур концерт әзерләгәннәр. Бәйрәм мизгелләрен ата-аналары белән бергә безнең хәбәрчеләребез дә тамаша кылды. Свердловск өлкәсендә гомер итүче татарларның саны шактый. Яшь буын да үсеп килә. Аларны милли мәдәният белән таныштыру максатыннан әти-әниләр сабыйларын үзешчән коллективларга йөртә. Югары Пышмада бу эшчәнлек белән Чәк-чәк ансамбле шөгыльләнә. Биредә балалар татар җыры һәм биюләрен өйрәнә, милли киемнәрне киеп карый. Детский спутник, коллектив Чәк-чәк, встречайте и аплодируйте! Чәк-чәк төркеме Йолдыз татар мәдәнияте ансамбленнән аерылып оешкан, җитәкчеләре Илнур һәм Зөлфия Хәмидуллиннар. Башта ансамбль ветераннардан гына торса, вакытлар узу белән биредә яшьләр төркеме дә оеша. Ә 5 ел элек нәниләр коллективы да барлыкка килә. В этом году у нас есть совсем маленькие участники, они буквально занимались 2,5 месяца, и сегодня мы все-таки в честь юбилея решили их выпустить на сцену. Ансамбльнең юбилей концертларында сабыйлар дулкынланып, күп сәгатьлек репетицияләренең нәтиҗәсен тәкъдим иттеләр. У нас сын выступать, и дочь Тимур и Зарина. Хакимова. Культура должна быть все-таки и развиваться, и поддерживаться. И мы дома среди детей пытаемся соблюдать все традиции. Я очень рада, что мои дети вот именно выступают, они продолжители культуры, национальных вот этих традиций. Яшь артистлар өчен чыгыш мизгелләре, тамашачыларның җылы алкышлары гомерлек хатирә булып калачак. К сегодняшнему дню мы готовились очень тщательно. У нас было намного больше репетиций. Мы очень ждали сегодняшнего дня и очень рады сегодняшнему концерту. Нашему ансамблю сегодня исполнилось 5 лет. Это юбилейный концерт. Хочу пожелать всем удачи в новом году, а нашему коллективу хочу пожелать процветания. Ә без исә Чәк-чәк коллективына йөрүче балалар туган көйләрен һәм биюләрен онытмыйча, үсеп, Йолдыз ансамбленең яшьләр төркеменә дә кушылачак дип өметләнеп калабыз. Инсаф Абдулла, Әлфия Габдушева, Татарлар, Свердловский өлкәсе. Бүгенгә менә шулар, мөхтәрәм милләттәшләребез. Татарлар тапшыру һәрвакыт сезнең белән элемтәдә. Бер генә шалтырату һәм хатта игътибарсыз калмый. Аралашып яшик. Сау булыгыз. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Әйдәгез алар белән дөнья буйлап сәяхәт кылыйк. Караңгы төсләрне тарата, офыкта кызарып таң ата. Йоклама, татарым, сагына ватаным. Без монда чит түгел бу җирдә, торып чык йокыңнан.